Язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрелерін аша бүгін назлы күңгел. Яшілlikнең исе тәмле сафлағанда, үрле йөзләр гүя язда кояш яғанда. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрелерін аша бүгін назлы күңгел. Бу язларны күрдем кабат бәхет шунда. Мурза яшәшә каткан чак болында. Ак болытлар йөзә күктә, карап калдым. Рәхмәт язым рәхәтеңнән илһам алдым. Бу язларны яратмыйча мөмкин түгел. Бөрелерін аша бүген